Кар бертеге миннән бәхетлерәк. Иннәреңә ята аклык булып. Кирфигеңә кунып тирбәлә. Ә мин менә шатлык була алмадым. Яратуым булды бер бәлә. Ак күбәләк миннән бәхетлерәк. Үшә уйный күзең иркәләп. Кагына ул үзен сөйдереп. Ә мин менә сөендерми генә китеп барам канат кидереп. Кар бертеге булып кайтырмын мин. Ак күбәләк булып кайтырмын. Җылы эзләр һаман бу җаным. Кирфеңә килеп кагылганда кагып төшермәшә син аны. Кисез дисең мине, иркә дисең. Булсам нисең, синең иркәң бит. Иркәләнәм синең янда гына, ышанычын тыеп җилкәңнең. Син барында гына тәвәккәл мин. Куркынычның крем күзенә. Салмас әле димен утка суга, тартып алыр димен үзенә. Җылы учак якты күзләреңне югалтудан куркам мин бигрәк. Шыда барган көйсез йөрәгемә иркәләнер өчен син кирәк. Мин яратам синең елмаюны. Елмай әле, елмай бер генә. Елмайганда кирпек очларыңа зәңгәр кыңгыраулар эленә. Ачуланма миңа, үпкәләмә, кырыс булу сиңа килешми. Күзләремә карап елмайды әйт, нинди сыйфат миңа җитешми. Төзәтермен ялгыш гамәлемне, синең елмаюга турылап. Аңлашуга бер елмаю җитә, йөрмигәл иркәм юл урап. Ышам, болытларны кышам. Мин канатлы бүген, канатлы. Күңелемнең бик бәхетле чагы, шул сүзләрне һаман кабатлыйм. Кояш нурын кушып тылым үрәм, кылыннарга ярып йөгерәм. Мин бу җирнең гади бер баласы, яшәвемне беләм бер генә. Мин бәхетле бүген. Күңелемнән ак чәчәкләр сибәм юлларга. Гашыйк булып яшәү ләззәт икән. Мин бәхетле җирдә ул барга. Йөрәк ничек чыдап торсын, дөньяда бит яз. Минем яратасым килә, күңелем тулынас. Тупыллар уянды бүген, бүре ачылды, ирнемдә берләрнең тойдым ачысын. Тәүге тапкыр телде күкне, яшен камчысы. Ләйсән яңгыр яуып бетте, йоттым тамчысын. Ием, кыскаеңны ачуланмашы. Бу бит минем язларымның 16-нчысы. Йомшак кулы тиде, апрель җиле. Сагындырган икән килеш кыз. Быел кышлар озын булды. Тансык апрель, әйдә, түрдән уз. Җиңел адым белән йөгерәк үт, яшел үлән калсын үзеңдә. Куакларга ефәк җиңең тидер, умырзая янсын күзеңдә. Зәңгәр күккә турга чиеп уйна. Җыр кыелсыннан көмешчең, бимазалы күрмә яларына сыерчыклар бала чыгарсын. Юар өчен җанны ләйсән яудыр, болытың да синең кавырсын. Ярый әле килдең, сыңармадың, апрельләрсез, ай-хай, авырсың.
Безнең гомер апрель көтеп кышлау. Язга чыктык менә, сөенеш. Яшәп китек яна яңадан. Алда көткәне дә җәйләр иш.